Бүйік Ватан соғышында жеңуге зор өлеш кірткен предприятиелерге хызмет фидақарлығы деген мақтаулы исем берілі. Әлгі исемге дағуа етушілер арасында Қозандағы оптика механика заводы да бар. Бұл предприятие бары тек түгел жиранмалар жиштіруге есептленген. Оптика заводында башқаша бола алмай. Продукция оборона сәнәгатендә кең кулланыла. Заводның кайбер цехларында әлгә кадәр совет чоры станоклары эшли. Сугыш елларында предприятие Татарстан башкаласыннан кыр артиллериясын, хәрби диңгез флотын һәм авиацияны оптик приборлар белән өзексез тәэмин итте. Казанышлары Ленин ордены белән бәяләнде. Было развито очень движение двухсотников, трехсотников. Сменага икешер, эшер, дүртәр норма үтәүчеләр була. Үз нормаларыннан тыш фронттагы хезмәттәшләре өчен эшлиләр. Станок яныннан тәүлек буена китмиләр. Фидакар хезмәтләре белән җиңүне якынайталар. Тылда да җиңү өчен көрәш каты була. Фронтка китүчеләрне яшьләр алыштыра. Сугыш азагына айына 25 мең бинокль җиштерәләр. Аларны җыю өчен заводта яңа конвейер илдә беренче булып ачыла. Также выпускались прицелы, минометные, артиллерийские. Шулай ук миномет, танк, снайпер прицеллары эшләп чыгарыла. Барысы да биредә әзерләнә. Предприятие эшчәнлеген тиз арада үзгәртеп кора. Бүйек Ватан сугышының катлаулы чорында эшчеләр җиштерүдә батырлык күрсәтте. Оптика механика заводы хезмәт фидакарлыгы предприятиесе исеменә дәгъва кыла. Ул республика президенты Рөстәм Миңнеханов указы белән гамәлгә куелды. Әлеге исем предприятиеләрнең бик җиңүгә керткән зур өлешен бәяләргә мөмкинлек бирә. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.